Табигатьтә алтын көзләр була, кеше гомерендә алтын юбилей. 11 октябрьдә Яңа Кулат авылында яшәүче Гөлфия Рафиковна Юнусова нәкъ менә гомеренең алтын чагына, алтын мизгелләренә килеп җитте. Хөрмәтле юбиляр, мондый истәлекле, онытылмас вакыйганы гомергә бер тапкыр гына бәйрәм итәләр. Һәм без чын күңелдән сезнең бу көнне күңелгә сыймаслык бәхет, шатлык хисләрен кичерүегезне теләр идек. Кадерле Гөлфия Рафиковна, туган кардәшләрегез, кода-кодагыларыгыз, дусларыгыз сезнең алтын бәйрәмегезне матур котлауларга, җыр-моңнарга күмәргә теләк белдерделәр. Һәм хәзер без алар тарафыннан әзерләнгән сезнең алтын юбилеегызга багышланган зур бәйрәм программасын башлыйбыз. Бүгенге кичәдә яңгыраячак җылы котлауларның беренче бәйләмен сезгә, тормыш иптәшегез Сафа Тәүфикович юллый. Рәхмәт сиңа, кадерле, бу дөньяга туганың, минем язмышымда бар булуың өчен, мине бәхетле иткәнең өчен ди ул. Гөлфия минем зур гаиләдә, күп балалар арасында туган кеше. Ул балачактан ук җиң сызганып эшкә өйрәнгән. Гомере буе без бергә мәдәният тармагында эшлибез. Төрле көннәр булды. Концертлар белән йөреп, төнлә кайтулар да. Ләкин хатыным бик акыллы, аңлаучан булып, гомере буе хатын кызга гына хас булган сабырлык күрсәтеп яшәде. Балаларыбызга да ул тиешле тәрбия бирә алды. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа, алтыным. Сине күрсәм, балкып кояш чыккан, гөлләр чәчәп аткан шикелле. Саф сөюең белән җылыттың да, үзгәрттең дә син минем күңелне. Рәхмәт әйтәм барлык туганга, син минеке генә булганга. Рәхмәт әйтәм газиз әнкәйгә, сине миңа бүләк иткәнгә. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Янәшәмдә сине тою җитә, аңлар өчен олы бәхетне, минем күңел канат кагып яши, синең белән мин бик бәхетле. Кадерле Гөлфия Рафиковна, тормыш иптәшегезнең назлы мәхәббәте, ягымлы карашы, җылы хисләре гомер дәвамында бүгенгечә сезнең күңелегезне канатландырып торсын. Һәр гамәлдә ышаныч һәм көч бирсен. Тормышыгызны хәзерге матур, күңелле җыр сыман бизәп торсын. Җәйләүләргә атлар кудым, таңга кадәр саклармын. Гомер буе ярым сине, тиңем итеп яклармын. Гомер буе ярым сине, гомер буе ярым сине, тиңем итеп яклармын. Дим буенда шумыр түсе, ярларында тал тирек. Син бит миңа бу дөньяда адашмас өчен кирәк. Дим буенда шумыр түсе, ярларында тал тирек. Син бит миңа бу дөньяда адашмас өчен кирәк. Шомыртларда чәчәк аткан, язларның матур мәле. Ялгышмадым сөйіп сине, без бүген бергәле. Ялгышмадым сөйіп сине, ялгышмадым сөйіп сине, без бүген бергәле.
яшәү рәхәт, мәхәббәт ләззәт икән. Гашыйк булып яшәү рәхәт, гашыйк булып яшәү рәхәт, мәхәббәт ләззәт икән. Дим буенда шомыр түсә, ярларында тал тирәк. Син бит миңа бу дөньяда адашмас өчен кирәк. Дим буенда шомыр түсә, ярларында тал тирәк. Син бит миңа бу дөньяда адашмас өчен кирәк. Адашмас өчен кирәк. Хөрмәтле Гөлфия Рафиковна, бүген сезгә үзләренең иң изге мәхәббәт хисләрен, иң кайнар котлауларын, олы рәхмәтләрен балаларыгыз да әйтергә ашыгалар. Кызларыгыз Эльвира һәм Энҗе дөньядагы ике кояшны беләләр. Беренчесе аның күктә җирне җылыта, ә икенчесе туган өйләрендә яши. Ул сез, әнкәе, яраткан әбекәе. Син бер кем белән дә тиңли алмаслык газиз, бердән-бер кадерле зат минем өчен. Язлар кебек нәфис, җылы да син. Безнең өчен айдай яктысың. Кая барсак, якты маяк булып, гомер юлыбызда балкыйсың. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без сынмый, сыгылмый. Әткәем белән яратып, сөеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә, безгә сиздермәскә тырыштыгыз. Нәрсә генә эшләсәк тә, сиңа булган рәхмәтләрне һич кенә дә әйтеп бетерә алмаячакбыз. Әнкәй, мин тормышта нинди генә авырлыкларга юлыкмыйм. Синең төпле киңәшең, җылы карашың, кайчакта шелтәле тавышың да ул авырлыкларны юк итәргә ярдәм итә. Рәхмәт гел янымда булганың өчен. Син чыннан да зур хәрефтән, әни. Син булганга күрә генә, әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Хөрмәтле Гөлфия Рафиковна, кызыгыз Эльвира, аныгыз Энҗе сезне яратып, сезгә сокланып, сездән яшәү көче алып яшиләр. Һәм күренеп тора, алар сезнең мәхәббәтегезнең кадерен бик яхшы белә. Һәм шуны раслап, чираттагы җыр сезгә кызыгыздан бүләк булып бара. Сыйпап чәчләремне, башым иеп торам алдыңда.
Güneş zaman nuru yüzüne en iyi. Kadirli Gülfiya Rafikovna, ulığız Elvir, kilinigiz Leysen, onığız Asil, kıdalarığız Murat, Rafiya hem Rahime, sizge dünyanın bar güzel şeşetlerin böle gitsek de az bulur diler. Çünkü sen ankayım, abikayım, balalarına en kıymetli, en izgi bulakni yaşav bile gitkensin. Nazlı kulların bilen seyip irkelegensin. Жылы sözlerin, yumşak karışın bilen tınışlatkansın. Bizge birib bar köngün жылыңna, isen bulsunlar dip üstürdün. Ana hakın haklap tırışabız, şatlık bilen etsin gümeren. Sağınıp kaytabız kanatlanıp, görürge beyip äniyibіз seni. Seni körü bilen saf, yağımlı, жылы hisler bili köngülni. Әнкәй, син бит безнең өчен кояш, нурлы ай кебек, бәхет, шатлык, ныклы сәламәтлек, юлдаш булсын сиңа гомерлек. Без бәхетле, балам дигән сүзне яратып дәшкәнгә әнкәбез. Һәр көнендә куанычлар гына булса килде дип, сөеп әйтәбез. Акыл, зиһен җыйган гүзәл мәлең, 50 яшың тулган көннәрең. Күңелеңдә шиңдермичә сакла яшьлегеңнең алсу гөлләрен. Гел шатлыкта, гел муллыкта үтсен синең көннәрең. Алтын көзнең алмасыдай балкып торсын йөзләрең. Хөрмәтле кодагыебыз, яшәүнең ямен һәм тәмен тыеп, гаиләң шатлыгына ләззәтләнеп, бүгенгедәй шәфкатьле йөрәкле, туган җанлы булып, саулыкта яшәргә язсын. Балалар иманлы булсын, күңелләре саф булсын. Олгайган көнегездә безгә таяныч булсын. Кадерле Гөлфия Рафиковна, алтын юбилеегез белән сезне чын күңелдән котлыйбыз. Һәр көнегез балаларыгызның мәхәббәте һәм хөрмәте белән тулсын. Һәр чакта да бүгенгедәй кадерле, сөекле, матур булып калыгыз. Әлеге җыр сезнең өчен. Bugün bizde ulu bayram, enniyiminin bayramı. Biz balalar kütüp aldık senin tuğan gününü. Yalanma, enniyim yalanma, yaşını kıyaşıpsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sevsen. Yalanma, enniyim yalanma, yaşını kıyaşıpsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sevsen. Taralsın sağışmanların, kaygıların taralsın. Sinimından sandık aşka bir matur jır yaralsın. Yalanma, enniyim yalanma, yaşını kıyaşıpsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sevsen. Yalanma, enniyim yalanma, yaşını kıyaşıpsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sevsen. Kuzgatma, enniyim kuzgatma, küngülün yaraların. Yaşlığının desi bulup, boy gitti balaların. Yalanma, enniyim yalanma, yaşını kıyaşıpsın. Sağışlarını
Опама дигән бик матур җырны һәм әлбәттә үзләренең бәйрәм теләкләрен сезгә, кадерле Гөлфия Рафиковна, иске кулатка бистәсеннән Абдуллиннар гаиләсе, энегез Рафаэль, хатыны Лилия, кызлары Диана, киявләре Рафик, кызлары Айгиза да бүләк итәргә булдылар. Менә нинди аларның теләкләре. Апам минем, туган авылымда әнием урынына калган иң якын кешем. Аңа минем моң-зарым, сагышларым, шатлыгым да сыя. Беренчеләрдән булып ул бар эшемдә дә, бәйрәмнәрдә дә. Гизни белән алар бик матур, тату яшәп, 2 балаларын үстереп, бүген инде 2 онук әби бабасы булып торалар. Алардан без төрле яктан үрнәк алып торабыз. Рәхмәт, апай, гел мине аңлаганың, тыңлаганың өчен. Алтын юбилей җитеп картайдым дип уйлама. Син әле бик яшь. Шулай бергәләп, тату гына, озын-озак яшик. Гомер буе терәк булып безгә үрнәк иттең сабыр сыйфатны. Әнидән соң иң сөекле кешем, игелекле апам, канатым. Безнең өчен изге гамәлләрең мең игелек булып кайтсыннар. Рәхмәтеннән ташламасын язмыш, фәрештәләр гомер язсыннар. Сынауларга бирешмичә яшә апам, ташламасын Аллам рәхмәте. Рухың көчле, гомерең озын булсын, язсын тигезләрнең бәхете. Улы җанлы апабыз, синең йөзең ай кояштай балкып тора. Син һәр чак төпле киңәшләрең белән безне шатландырасың. Үзеңне дә Ходай матур тормыш, муллык, яңадан яңа шатлыклар белән куандырып торсын. Сандугачлы таңда күзен ачып, ромашкалар кары дөньяга. Кояш сибә нурын кызган кеше, җирдә апабыз син булганга. Без бер шишмә суын эчеп, бер тамырдан үскән гөлләр. Тормыш юлын бергә кичкән, җан сердәшләр, якын кешеләр. Хөрмәтле Гөлфия Рафиковна, туганлык дигән изге хисләрне чагылдырган бу җырны сезгә энегез Рафаэль гаиләсе белән багышлыйлар. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк әле. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып җайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы. Китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә. Бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың.
туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кирәк апам, арада бер берәү булгансың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың.